Сез нишлисез? Күрәсезме безне күпме тамашачы көтеп тора? Беләсезме бүген нәрсә? Ялкынның туган көне. Ой, мин хәзер Ялкынның Инстаграмына репортаж җыям, ә сез алып барачаксыз. Инстаграмга төшерәле безне. Тукта, аларны төшерәм Инстаграмга. Карале, күгәрчен ничә лайк икән аны? Туктагыз, бөтенегез елмаегыз, елмаегыз, Инстаграмга төшәбез. Все, Булдымы? Башлагыз! Хөрмәтле тамашачылар, әфәнделәр һәм туташлар, без бүген 90 нчы Ялкын журналының тантанасын башлап җибәрәбез. Безнең өчен, һәммәбез өчен бу уртак бәйрәм. Язылган да Ялкынга 90 ел дип. Аның төтене чыга башлауга инде 90 гына түгел, 100 елдан артык. Аның Аң дигән журналлар чыга башлаган балалар өчен төтене алдан чыккан, аннары Ялкынга үзерелгән. Әмма киләчәктә ул төтене булган, ялкыны булган көле генә көлгә калмасын. Ә ялкын гел ялкынлансын өчен аңа өстәлеп торырга тиеш. Утынмы, дәртме, иҗатмы? Мин ышанам. Менә монда залда утыручы талантлы балалар, һәм аларның әйдаманнары ялкынны сүндермәсләр, алар безнең халык яшәгәндә һәрвакыт дөрләп яныр дип уйлыйм. Рәхмәт. Сүз бирдең, аның биргән акчасына тәмәке сыра алдың, дәрескә барасың. Син дә йоклап калдың. Гомумән, кайсы яктан гына килеп карасын да, Ялкын минем өчен шулкадәр кадерле. Ул чыннан да минем яшьлегем, минем тормышым, минем иҗатка ныклап аякка баскан елларым. Ә инде бу бер минем өчен генә түгел, бик күпләр өчен, бигрәк тә әдәбиятка, сәнгатькә гомерен багышлаган кешеләр өчен, әдәбиятка, сәнгатькә гашыйк булган кешеләр өчен, һәммәсе өчен дә Ялкын үз йорты шикелле, үзенең өе шикелле, үзенең әти-әнисе шикелле якын. Бигрәк тә ул, билгеле, иҗат кешеләренә якын, чөнки һәрбер иҗат кешесе, бигрәк тә язучылар, шагыйрьләр беренче әсәрләрен Ялкынга җибәрәләр. Ялкын мәктәбен үтмәгән язучы бездә бүгенге көндә юк та кебек. Менә шуңа күрә без һәрвакытта аны хөрмәт итәбез, кадерлибез. Аннан соң Ялкын минем өчен шәхсән әле ул тормыш мәктәбе дә булды. Мин моңа кадәр кайдадыр бер утырып эшләүне, хезмәт хакы алуны, нидер бер тәртип кысаларын белми идем. Шагыйрь кеше буларак мин бик тә ирекле хис итә идем үземне. Менә Ялкын мине бер ызанга керткән, эзгә салган оешмаларның, журналларның берсе. Аннан соң Ялкында эшләгән кешеләр, алар арасында кемнәр генә юк. Муса Җәлилдән башлап, анда Абдулла Алишлар анда, анда Илдар Юзиевлар, Габделхәй Сабитовлар, Рашат Низамиевлар, Зөлкарнәйләр, Хәйдәр Гайнетдиннәр, Фәннур Сафиннар. Гомумән, Ялкынны, әгәр дә Ялкынның тарихын искә төшерсәң, анда басылган шагыйрьләребезне, язучыларыбызны, анда эшләгән безнең әдипләребезне искә төшерсәң, тулы бер әдәбият тарихы күз алдына килеп баса. Ялкын ул минем үткәнем түгел, Ялкын ул безнең киләчәгебез дә. Чөнки Ялкынсыз мин әдәбиятның, татар әдәбиятының киләчәген күз алдына китерә алмыйм. Шуңа күрә Ялкын үткәндә дә ул ялкын минем өчен, бүген дә ялкын һәм киләчәктә дә ялкын булып, үз ялкынында яндырып яшәсә иде.